Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Biz indi yıl sayın bararga tırışabız. Менә шу коронавирус аркасында да гына бара алмадык 1-2 ел. Ватаннан читтә яшәүчеләр азнакайда алдан тавыш бирделәр. Октябрьдә сез уйда тордыгызмы? 1 октябрьгә килгән. Әлмәтлеләр халык санын алу кампаниясын кайда уза ала? Россиядә балаларны чит илгә алып чыгу өчен яңа кагыйдәләр. Күп милләтле халык үзара дус һәм тату яши. Бу тормышыбызда барган вакыйгаларда да күренә. 24 октябрь көнне узачак Үзбәкстан сайлау өчен азнакайда бөтен шартлары, уңайлыклары булган сайлау участогы эшләде. Анда ватаннарның читтә яшәүчеләр бик актив катнаштылар һәм алдан тавыш бирделәр. Азнакай районында яшәүче төрле милләт халыклары бер-берсенең кануннарын, әхләген хөрмәт итәләр. Бүген Үзбәкстан Республикасы президентына сайлаулар бара. Районда барлыгы үзбәк милләтеннән 145 кеше яшәп, алар бүгенге сайлауда актив катнашалар. Assalamu alaykum, hörmətli yurttaşlar, özümüzü en yakın bulgan Tatar milleti bizne yakın dostumuz. Азнакайда алдан тавыш бирүне Үзбәкстан Республикасының Россия Федерациясендәге илчелек вәкилләре үткәрде. По всему Татарстану Безнең канун буенча алдан сайлаулар 14 октябрьдән 20 октябрьгә кадәр үткәрелә. Шул уңайдан без Казан шәһәрендә 34 сайлау комиссиясын ачтык. Үзбәк гражданнарына сайлауларда уңай шартлар тудыру максатыннан без Татарстан Республикасының барлык шәһәрләрендә йөреп чыгабыз. Һәм менә без бүген Азнакай җирлегендә. Халык бик актив йөри, тавыш бирүдә катнашалар. Алдан әйтеп узганча, Азнакайда төрле милләт вәкилләре белән бергә үзбәкләр дә яши. Араларында инде шактый еллар биредә гомер итүчеләр дә бар. Алар инде Азнакайны үз итеп, яратып, икенче ватаннары итеп тормыш итәләр. Biz indi yıl sayın bararga tırışabız. Менә шу коронавирус аркасында да гына бара алмадык 1-2 ел. 2 ел дигәндә. Шу март без менә елда барарга тырышабыз, барып торабыз. Сайлауларда bizne әлбәттә бурычы бу инде Үзбәкстанның сиясәт инде безне халыкның менә ничек яши нитәбез инде элемтәдә турабыз. Көн сайын телефоннан сөйләшеп турабыз. Хәзер бит инде андый возможностьлар бар. Эльмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстан Республикасы 2022 ел ахырына кадәр электрон паспортлар гамәлгә кертелә башлаячак Россиядәге эш сынау төбәгенең берсе булыр дип көтелә. Татарстаннан тыш бу эшкә Мәскәү шәһәре һәм өлкәсе дә беренчеләрдән булып керешәчәк. Кагаз документны электрон форматка алыштыру ирекле. Яңа документ үзара бәйләнгән 2 элементтан гыйбарәт булачак. Аның хуҗасы смарт-карта һәм QR-коды булган кушымта алачак. Кичә Россия Федерациясе цифрлы үсеш, элемтә һәм масса күләм коммуникацияләр министры Максут Шадаев инде киләсе елда ук электрон паспортларны сынау рәвешендә гамәлгә кертелә башлаячагы хакында хәбәр иткән иде. Киләсе ел ахырына кадәр эш субъекты бер-берсе белән үзара бәйләнгән 2 төрдәге яңа паспорт бирә башларбыз дип өметләнәм, диде ул. Шадаев сентябрь айында Иннополиста яңа белем марафонында чыгыш ясаганда электрон паспортлар гамәлгә керткән вакытта Татарстанның сынау мәйданчыгы сыйфатында кулланылу мөмкинлеге хакында белдергән иде. Халык санын алу Россиядә һәр 10 ел сайын уза. Соңгы мәртәбә ул 2010 елда үткән. Шул елдагы сораштырулар нәтиҗәсендә безнең илдә барлыгы 142,9 миллион кеше яшәгәнлеге ачыкланган. Шуларның 74% шәһәр җирлегендә яши. Быелгы халык санын алу ничек узганлыгын Алсу Әмирова сюжетында. Исәнмесез, монда чыгасызмы? Чыгыпмы, килимме? Кеше саны алу башланды. Сез беләсездер бит инде. Халык сан исәпкә алучылар һәр өйне, фатирны узып чыгарга тиешләр. Алар бу эшне иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр башкаралар. Шулай сан алучылар ял көннәрендә дә эшләячәкләр. Гражданнарның алардан таныклык һәм паспортларын сорарга хокуклары бар. 15 октябрьдән Россиядә халык сан алу башланды. Зәңгәр портфель, зәңгәр жилет һәм планшет тоткан ханымнар сезгә үзләренең сорауларын бирәчәкләр. Сораулар бик гади. Һәрберсенең милләте, туган теле, аралаша торган теле, гаилә халаты, тору шартлары һәм башкалар турында белешеп барлыгы 33 сорауга җавап алалар. Октябрьдә сез уйда тордыгызмы? 1 октябрьгә килгән. Biz һәр вакыт инде кеше килгәндә ишекләр ачык инде, алай куркмыйбыз, нитмибез, кешеләр белән аралашабыз. Шушы сорауларга биргәндә инде бик авыр булмады, вакытны да кызлар күп алмадылар, бик тиз генә язып эшләрен бетереп киттеләр. Без инде Урсалыда эшләгәчтен
Торгаштан шушы авылда безне күп кеше белә. И безнең белән аралашалар. Аллага шөкер, безне белгән кешеләр бик тиз кертәләр. Безне белмәгән кешеләр белән инде менә проблема бар. Безнең башка участокларда бар. Шәһәрдә керде безнең участокка, переписной участокка. Менә анда проблема бар. Халык санын алу идән игә кереп сораштыру 14 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Гомумән, быел беренче тапкыр җанисәпне 3 төрле ысул белән үтеп була. Район буенча барлыгы 61 стационар исәпкә алып пункты эшли. Шуларның берсе, мәсәлән, күп функцияле үзәк бинасында урнашкан. Теләге булган һәр кеше шунда барып сан авылда катнаша ала. Дәүләт хезмәтләре порталы аша да мөстәкыйль рәвештә сорауларга җавап биреп була. Халык санын алучы игезгә килгәндә, шәхси кабинетыгызда булган QR-кодны күрсәтү дә кирәк булачак. Алсу Амирова, Дамир Кырбанов, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Халык сан алу турындагы законның 8-нче маддәсендә билгеләнгәнчә, сан алу битләрендә халык турындагы мәгълүмат ачылмый һәм читкә таратылмый. Ул бары рәсми статистика мәгълүматын формалаштыру максатында гына файдаланыла, цифрлы мәгълүмат рәвешендә басыла. Шулай ук халык сан алуда катнашучы бер генә затта җан исәп вакытында алынган мәгълүматны җәмәгатьчелеккә ачу хукукына ия түгел. Әміне дәүләт статистикасында тупланган гомуми мәгълүматлар алга таба илебездә тормышның шартларына яхшыртуга юнәлдерелгән программаларның пәйда булуына сәбәпче була ала. Сөз уңаеннан 18 октябрьдә Россиядә җир кишәрлекләрен газ бүлешелтәренә тоташтыру буенча яңа кагыйдәләр үз көченә керде. Тиешле карар Россия Федерациясе хөкүмәте порталында басылып чыкты. Беренче этапта 2023 елга кадәр газлаштыру торак пунктларга кагылачак. Газны шәхси, коммерцияле булмаган максатларында кулланырга планлаштыручыларга бушлай газ кертеләчәк. Гаризаны дәүләт хезмәтләре МФЦ аша яки газ бүлү оешмасы сайтында шәхси кабинетта бирергә мөмкин. Аңа ситуацион планны, топографик картаны, шулай ук милек хукукы турында таныклыкны беркетергә кирәк. Россия премьер-министры Михаил Мишустин 3 яшьтән 7 яшькә кадәрге балалары булган гаиләләргә ярдәм күрсәтү өчен өстәмә рәвештә 28,3 миллиард сум акча бүлеп бирү турындагы карарны имзалады. Бу хакта РИА Новости агентлыгы хәбәр итә. Биредә айлык пособие хакында сүз бара. Аның күләме гаиләнең җан башына туры килгән уртача кеременә бәйле һәм балага каралган төбәк яшәү минимумының 50-100% тәшкил итәргә мөмкин. Хәзер мондый пособиеләр белән 2,7 миллион бала тәэмин ителгән диелә Министрлар кабинеты сайты хәбәрендә. 2021 елда бу максатларга бюджеттан 276 миллиард сум акча бүлеп бирелгән инде. Хөкүмәтнең резерв фонды өстәмә акча чыганагы булачак. Шулай ук 3 һәм аннан да күбрәк бала тәрбияләүче гаиләләргә ярдәм күрсәтү өчен 5,9 миллиард сум акча бүлеп бирү турында карар имзаланды. Алар шулай ук балага 3 яшь тулганчы махсус айлык пособиеләр алырга хокуклы диелә хәбәрдә. Бу максатларга федераль бюджетта 59 миллиард сумнан артык акча каралган. Хәзер мондый ярдәмне 620 меңнән артык күп балалы гаилә ала. Ә резерв фондыннан бүленгән өстәмә акча ярдәмендә тагын 48 мең баланы пособие белән тәэмин итеп булачак. Узган атнада Владимир Путин илдә балалары булган гаиләләргә ярдәм күрсәтүдә бер бөтен система формалаштырырга кирәклеге хакында белдергән иде. Октябрь ахырында ул ихтыяҗ булган очракта хакимиятнең яңа ярдәм чараларын гамәлгә кертә алачагын искәртте. 11-15 октябрьдә Казан халыкара от спорты комплексында от спорты буенча Татарстан Республикасы кубогы ярышлары узды. Әлмәт от спорт мәктәбе Татарстан Республикасы кубогын яулап, иң яхшысы булды. Ярышларның беренче көнендә үк 90 см биеклектәге икенче маршрутта Полина Кулагина Эрмонт кушаматлы от белән көмеш яулады. БВТ браслет кушаматлы от белән бронза медаль яулап, лидерлар өчлеген йомгаклады. 100 см биеклеккә сикерүдә Полина һәм Эрмонт спорт дуэты көндәшләрен 1 секундка узып, лаеклы җиңү яулады. Россиядә балаларны чит илгә алып чыгуның яңа кагыйдәләре гамәлгә керде. Хәзер ата-аналар билгеле бер илне атап һәм вакытны күрсәтеп балаларына чит илгә чыгуны тыя ала. Эчке эшләр министрлыгы бу хакта әти яисә әни кешегә хәбәр бирәчәк. Тиешле буйрык 2021 елның 17 октябрьдән үз көченә керә. Бу хакта РИА Новости яза. Хәзер баласының чит илгә чыгуына риза булмаган ата, ана яки аның законлы вәкиле баланың билгеле бер илгә яисә гомумән чит илләргә, шулай ук баланың 18 яше тулганчы чыгуны тыямы икәнен күрсәтә ала. Документ шулай ук чит илгә чыгуны тыя торган гаризаны кире алуны билгели.
Ведомствоның элеккеге регламентында әлеге пункт булмаган. Шит илгә чыгуны тыя торган гаризаны кире алу өчен Ички эшләр министрлыгының җирле бүлекчәсенә яисә гаризаны язган җиргә гражданин Россиядә булмаса, илчелек яки консуллыкка килергә кирәк. Яңа кагыйдәләр буенча баланы Россиядән чит илгә чыгуны тыйган законлы вәкиле баланы чит илгә Россия гражданы булган очракта гына алып чыга ала. Чит ил кешесе булса, бала илдән чыга алмаячак. Хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Сәлам, мин Рәмилә Хәмидуллина, Әлмәт шәһәрендә Луч телекомпаниясында төрле тапшырулар авторы һәм журналист булып эшлим. Бөек осталарның нәселе Бөтен Россия фестиваль конкурсында безнең төбәктә катнашты. Армия – это школа жизни. Каждый для себя что-то извлечет, урок. Бүген элемтәшләр котлаулар кабул итә. Эко-лидер республика конкурсы дәвам итә. Реклама тиз узачак, безнең белән калыгыз. Россиядә пенсия стажын 14 яшьтән алып була. 14 яшьлек үсмер 80 яшьлек әби бабайны карап, беренче пенсия стажын эшли ала. Бу хакта Россия хезмәт һәм социаль яклау министрлыгы хәбәренә сылтама белән Татар информ агентлыгы хәбәр итә. Моның өчен яшь үсмер ата-анасының рөхсәтен алырга, шулай ук Россия пенсия фондында рәсми теркәлергә тиеш. Шул ук вакытта пенсионерны кайгыртучы гражданин эшкә яраклы, әмма эшсез булырга тиеш. Өлкәннәрне кайгырту өчен алар белән бергә яшәү яки туган булуы мөһим түгел. Аларны караган чор иминiyet пенсиясын формалаштырганда исәпкә алыначак. Аның өчен һәр елга 1,8 балл өстәләчәк. Экология илкүләм проекты кысаларында ВКонтакте шелтәрендә Эко-челлендж белән мини кушымта эшли башлаган. Илкүләм приоритетлар инициативасы Урманны саклыйк Россия күләм экологик акциясенә ярдәм йөзеннән гамәлгә ашырыла. Анда катнашучылар ел саен дистәләгән миллион агач утырта. Кушымтадан файдаланучыларга экология һәм урманнарны саклау өлкәсендәге иҗади, мәзәк һәм информатив сорауларга җавап бирергә тәкъдим ителә. Урманны саклыйк акциясенең онлайн чараларында катнашуда исәпкә алына. Сүз уңаеннан кушымтаның интерактив картасы ярдәмендә шунда ук теркәлергә мөмкин. Үз казанышларың һәм тематик статусларың белән дусларың белән уртаклашырга мөмкин. Моның өчен дә өстәмә баллар бирелә. Шул ук вакытта кушымта дуслар белән шәхси зачетларда ярышу өчен генә түгел, регион ара онлайн ярышта старт ала. Иң күп балл җыйган төбәк җиңүче булачак. Киләсе елда җиңүче төбәктә популяр артистлар катнашында масштаблы экофест узачак, дип белдерде илкүләм өстенлекләр коммерциясез автоном оешма генераль директоры София Малявина. Ләкин кушымтаның төп идеясе урманны саклык проектына мөмкин кадәр күбрәк катнашучыны җәлеп итү. Исегезгә төшерәбез, бу ел планы буенча волонтерлар, җирле халык һәм урманчыларның активлыгы аркасында акция кысаларында бөтен ил буенча рекордлы санда 70 миллион агач утыртылачак. Башка темаларга. Бүген элемтәчләр үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Гасырлык тарихта элемтәче сугышчылар гаскәрләр белән идарә итү системасында коммуникацияләрнең ышанычлылыгы гаранты булып торалар. Элемтәче сугышчыларның фидакарлыгы һәм батырлыгы белән теләсә инде шартларда да төрле дәрәҗәдәге хәрби бурычларны үтиләр. Илдә чикләү чаралары кертелүгә бәйле рәвештә бүген алар үз бәйрәмнәрен тыйнак кына билгеләп үтәчәкләр. Әмма безнең алар турында тулырак сөйлисе килә. Элемтәченең төп бурычы тыныч җирдә һәм хәрби конфликт вакытында минималь җиһазлар ярдәмендә элемтә оештыру. Аларда психологик тотрыклылык, акылның аналитик склады һәм тиз фикерләү кыйммәт санала. Фәнил Галескәров 12 ел элек Мәскәү өлкәсенең Солнечногорск шәһәрендә хезмәт иткән. Бүлүдән соң ул команда оператив штабка һәм элемтә үзәгенә эләгә. Я был старший механик дальней связи, мы обеспечивали бесперебойную работу связи для запуска межконтинентальных баллистических ракет. Фәнил әйтүенчә, яңа танышлык, яңа урын, дуслар, булар барысы да ватан сагында торган кешеләр күңелендә мәңгегә сакланачак. Алар хәзердә хезмәттәшләре белән элемтә тоталар. Со служивцами мы поддерживаем связь. Хезмәттәшләр белән без элемтәдә торабыз, аралашабыз. Очрашу еш барып чыкмый, чөнки ерак. Бөтен Россия буенча төрле шәһәрләр буенча таралганбыз. Хәзер без ел саен элемтәдәге элемтәчләр белән очрашабыз. С ребятами. Марсель Сафин 3 ел элек Саратов шәһәрендә элемтә гаскәрләрендә хезмәт иткән. Әлмәттән бу өлешкә 15 кеше эләккән. Марсель башта гына авыр иде ди. Хәзер ул барлык мизгелләрне елмаю һәм күңел җылысы белән искә ала. Без басуларга беренче вакытта бардык. Безгә бу бик авыр тоелды. Аннары чынлыкта басуларга килгәч бик кызык үтте вакыт. Без автомобильләрне, спутник станцияләрен куйдык.
Хезмәттәшләр ул ныклы хәрби туганлык ди Марсель. Аны башка бер кайда да очратып булмый. Биредә бер-береңә ярдәм итү хөрмәттә. Игорь Бутенко 2007 елда армиягә алына. Мәскәү өлкәсе Домодедово шәһәренең Барыбино микрорайонында ел ярым хезмәт итә. Хезмәт турында бу үзенчәлекле тормыш мәктәбе. Аны һәр ир-ат узарга тиеш ди. Относиться стал к жизни по-другому. Как-то задумываться начал. Тормышка башкача карый башладым. Армия тормыш мәгънәсе турында уйландыра. Минемчә, армиядә ел ярым вакытымны юкка уздырмаганмын. Армия ул тормыш мәктәбе. Һәркем үзе өчен нинди дә булса яңалык белә, ничек аралашырга, тормышта үзеңне ничек тотарга кирәк икәнен аңлый. Общаться, как нужно вести себя в жизни. Ул бу гаскәрләрдә хезмәт иткән солдатлар һәрвакыт батырлык, ышаныч һәм көч символы булып калды дип саный. Бейек осталарның нәселе Бүтін Россия фестиваль конкурсы Дагыстан Республикасының Дербент шәһәрендә Бүтін Россиядән иң талантлы студентларны җыйды. Чараны Россия Федерациясе Мәгариф һәм фән министрлыгы оештырды. Татарстан делегациясе составында фестивальдә үз проекты белән хезмәттәшебез Яршаллы дәүләт педагогика университеты магистранты Рәмилә Хәмидуллина уңышлы чыгыш ясады. Фестивальгә Россиянең 68 төбәгеннән 168 югары уку йортлары һәм урта һөнәри белем бирү учреждениеләре студентларыннан 500-дән артык гариза килгән. 180-дән артык эш Дербент шәһәрендә узган фестиваль конкурсының икенче этабында катнашу өчен сайлап алынды. Татарстаннан финалга КФУ һәм НГПУ студентлары үтте. Яршаллы педагогика университеты вәкилләре үз эшләрен 4 номинациядә тәкъдим иттеләр. Бу сәнгать һәм дизайн факультеты студентлары, шулай ук педагогика һәм психология факультеты магистранты. Сәлам, мин Рәмилә Хәмидуллина. Әлмәт шәһәрендә Луч телекомпаниясында төрле тапшырулар авторы һәм журналист булып эшлим. Фестивальдә тележурналист Рәмилә Хәмидуллина үзенең мәдәният яңалыклары тапшыруын тәкъдим итте. Халык йолаларын саклау, халык иҗаты төбәгебезнең сәләтле шәхесләре турында репортажлар, иҗади команда яктырткан төп темалар. 5 ел дәвамында Луч Әлмәт телеканалында чыгып килгән мәдәният яңалыклары тапшыруның кас өмәсе проекты Бүтін Россия фестиваль конкурсында беренче урын яулап кайтты. Мин бик рәхмәтлемен үземнең хезмәттәшләремә, видеооператор Рафаэль Сафинга һәм монтажер Ленар Корбановка шушы эшне без бергәләп башкарып чыкканыбыз өчен һәм әлеге эш мине Бүтін Россия фестиваленең финалына Дагестан Республикасына Дербент шәһәренә алып китерде һәм анда инде мин тагын 2 этапны уңышлы гына үтеп, шушы менә беренче урынны зур җиңүне яулап кайттым. Набережно-Челнинский государственный педагогический университет. Национальный крымско-татарский костюм. Икенче турда хезмәттәшебез 3нче биремне үтәде. Бу юлы аңа әкият нәфис әсәр язарга туры килде. Быел Рәмилә Яршаллы педагогика университетының филология факультетын кызыл дипломга тәмамлаган иде. Бүгенге көндә магистратурада белем ала. Бик зур рәхмәт безнең Яршаллы дәүләт педагогика университетында безгә белем биргән остазларыбызга, профессорларыбызга, укытучыларыбызга. Бүтін Россия фестиваль конкурсы экспертлары НГПУ командасының иҗади эшләрен югары бәяләделәр. Лилия Хаҗиева тукыма буенча сәнгать язу номинациясында 2нче дәрәҗә лауреат булды. Рәмилә Хәмидуллина Россия халыклары йолалары номинациясында 1нче дәрәҗә лауреат булды. 5 октябрьдан телеканалыбыз «Возраст осени прекрасный» исемле әдәби-музыкаль конкурсы уздыра. Катнашу өчен 15 яшькәчә балаларга үз Instagram битләренә видео котлау урнаштырырга кирәк. Ярату, рәхмәт хисләрен, әби-бабаларыгызга булган хөрмәтне күрсәтеп, видео яздырыгыз. Конкурстыкка Луч хэштегын куйгыз һәм безнең аккаунтны билгеләгез. Өлкәннәргә игътибар һәм ихтирам бүләк итик. Гомер күзләре алтын булсын. Ремонт эшләре белән бәйле рәвештә иртәгә 21 октябрьдә 8 сәгатьтән эшләр тәмамланганчыга кадәр Сукырлар йорты тирәсенә салкын су бирү туктатылачак. Бу хакта Әлмәт водоканал хәбәр итә. Республикабызда татар сүзе бәйгесе бара. Ул 2нче тапкыр уздырыла. Асылы шигырь, мәсәл, проза укудан тора. Катнашучыларның яше шикләнмәгән. Бәйгедә профессионаллар, үз шигырен сөйләүчеләр, шигъри гаиләләр катнаша. Гаризалар 1 декабрьгә кадәр кабул ителә. Катнашу өчен филармониянең электрон адресына яки 899-690-0422 WhatsApp номерына видео язма җибәргә һәм катнашучылар өчен гариза формасын тутырырга кирәк. Яшь ягыннан чикләүләр юк. Бәйге шигырь, мәсәл, проза, шигъри гаилә, автор башкаручы, профессионал номинацияләрендә уза. Нәтиҗәләр 2022 елның 21 февралендә Халыкара туган тел көнендә ясала. Премиаль фонд 1 600 000 сум.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Бейрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.